Рамазан айы давам ете. Бүгін мұсылмандар икенче көн ураза тутты. Казанның 40 мәчетендә ифтар ашлары оештырылган. Шуларның иң зуры Ярдәм мәчетендә. Россиянең 20 төбәгеннән килгән күрмәүчеләр Рамазан айы дәвамында терлекләндерү курслары узачак. Монда 4 чатырда бер юлы 1200 кеше авыз ачала. Күрмәүчеләр, кунаклар, ветераннар һәм аксакаллар белән абыстайлар өчен аерым чатырда оештырылган. Һәр көнне ифтар мәҗлесе аерым темага багышлана. Шушында ук мәдәни чаралар, Коръән уку, дуга кылу, кызыклы шәхесләр белән очрашуда үткәрелә. Рамазан айы ул бит шул Аллаһ Тәгаләдән бәрәкәт иңә. Шуңа күрә без ышанабыз, шушы Рамазанны Алла исән-сау шулай үткәрербез дип. Тәрбия бигә бәтүтендә Аллаһка шөкер. Суында шәбез, чәйендә шәбез. Ризык стел толарлыга шөкер. Туйган шашы, туйган шашы. Нәрсә бирә сезгә ураза? Көчне бирә. Нәрсә авадан сорыйсың, шул ул кабул була. Миңа Аллаһка шөкер 81-нче китте. Инде Аллаһка шөкер менә 93 елдан бирле ураза тотам. Безнең шушы мәчеттебез, ул безнең дөньяда зур континентальный мәчет бу безнең.